Әнвер Оғай Башқұртстанның Туймазы районы Бешқурай ауылында туған. 7 класс білімне дә шул ауылда ала. Оңа кішкенеден ауыр іш ішләп үсәргә туры килә. 17 яшында Октябрьский шәһәренә эшкә китә. Ана Күмертауға ебәрделәр. Күмертауда 2-3 ел эшләгәстен армияға алдылар. Армияда 4 ел хезмәт иттем Германияда. Кайткач бер 3 ай ауылда торып да тагып нефтяниклерне бурамага эшкә кердем. Ерхайбы. Аның гомуми хезмәт стажы 53 елдан артык. Расы бер вакыт стройка ибәрделәр дә 3 айга 3 аймы. Шулар эшләп беткәчтен начальник чакырды мине кил безгә. Бригадирым ди. Менә квартир Ее, сая, балдыды. Ва шунда күсті. 22 ел ма, 23 ел бригадир ұшылады. Пенсияға шыққашты, нефті базада ішке кірдіп, стайыры болып, 14 ел ұшылады. Ішілеген елларында оның фоторәсімі ешкіна почет тақтасында бұла. Яхшы эше өчен мактау хатлары, почет грамоталары һәм медальләр белән бүләкләнә. Хезмәттәшләре арасында зур абруй казана. Лайыклы ялга чыккач та ул нефтебазага эшкә керә һәм 14 ел сталяр булып эшен дәвам итә. Тормыш иптәше белән 46 ел бергә яшиләр, 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә 5 оныгы, 5 оныкчыгы шатлыкларына сыенып гомер йомгагын сөтә ул. 90 яшен ул балалары кочагында каршы алды.